Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Жылылык мәсьәләсе гомум шәһәр өмә һәм безнең ишегалды программасы. Район башлыгы туры эфир вакытында мөһим темаларны күтәрде. Ожидаем, что сотни людей, включая муниципальных служащих, управляющие компании, школы, ТОСы, предприятия, у нас выйдут на улицы, чтобы вместе сделать наш район еще более ухоженным. Тәҗрибә уртаклашып, нәтиҗәле практикаларны өйрәнәбез. Түбән Кама мәгариф оешмаларының җитәкчеләре Әлмәткә килде. Бик современный, бик матур. Безнең республика бит инде ул нефть республикасы да булып тора. Шуңа күрә яңа кадрлар әзерләргә бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Матур гомер бәйрәме. Педагогика хезмәте ветераны Музейна Садриева үзенең юбилеен билгеләп үтте. Шулар арасында иң хөрмәтлесе башлангыч сыйныфлар укытучысы Садриева Музейна Закир кызы. Урамда суытты, димәк фатирларда инде жылы булырга тиеш. Бүгенге көндә 823 күп фатирлы йортта жылылык кертелгән. Бу Әлмәт торак фондының 95% тәшкил итә. Тоташтыру процессы әле дәвам итә. Бу исә нигә өебездә әле һаман да жылы юк дип борчылучы әлмәтләрнең соравына район башлыгы җавабы. Бу һәм башка мәсьәләләрне Тимур Нугуманов туры эфире барышында шишеп бирде. Жылыту системасы торбаларының агып чыгуы ресурслар белән тәхмин итүче оешмалар һәм идарәче компанияләр кеше белән тиз арада бетерелә, дип билгеләп үтте туры эфир барышында район башлыгы Тимур Нугуманов. Һава торышын җайга салу пунктлары урнаштырылган йортлар да бар. Бу автоматика гражданнарның жылытуга юнәлдерелгән акчаларын экономияләргә мөмкинлек бирә. Әмма урамда температура 8 градустан артык булганда өйгә җылы автомат рәвештә төшми. Бу йортларга җылылык температура 8 градустан түбәнрәк булган очракта гына керәчәк. На самом деле пуск тепла – это технически сложный процесс. Чынлыкта жылылык җибәрү техник яктан катлаулы процесс. Шуңа күрә жылыту батареясы тиз генә арада кайнар була алмый. Жылылык кертү һәм көйләү эшләре гадәттә берничә тәүлек дәвам итә. 2 атнага кадәр бөтен системаны тикшереп эшләүенә юл куябыз. До 2 недель вот этого процесса для отладки и регулировки всей системы. Жылылык мәсьәләсен контрольдә тоталар. Моның өчен исполком башлыгы Айнур Исхаков җитәкчелегендә штаб төзелде. Килеп туган проблемалар буенча жылыту сезоны башланган чорда халыкка мәсьәләне оператив хәл итү өчен үзләренең идарәче компанияләренә яки ачык Әлмәт хезмәтенең 260600 телефон номеры буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Эфир барышында безнең ишегалды республика программасы кысаларында узган бәйгедә тавыш бирүдә җиңгән ишегалларында торучы әлмәтлеләр белән очрашулар башланды дип белдерде Тимур Нугуманов. Аларның йортлары 2025 елда беренче чиратта төзекләндереләчәк. Мы каждый год проводим минимум. Без ел саен ким дигәндә эш очрашу үткәрәбез. Бу һәркем үз ишегалдын төзекләндерү буенча тәкъдимнәрен һәм теләкләрен кертә алсын өчен оештырыла. Беренче очрашуда төзекләндерүнең беренче схемасы күрсәтеләчәк. Киләчәктә без аны сезнең кисәтүләрегезне исәпкә алып эшләп бетерә алачакбыз. С учетом ваших замечаний. Тимур Нугуманов көзге өмәләр башлануында искәртте. Зур гомум шәһәр өмәсе бу ял көннәренә үк планлаштырылган. Ожидаем, что сотни людей, включая муниципальных служащих, управляющие компании, школы, ТОСы, предприятия, у нас выйдут на улицы, чтобы вместе сделать наш район еще более ухоженным. Өмәгә битараф булмаган барлык шәһәр кешеләре чакырыла. Татнефть мәгариф экосистемасының нәтиҗәле практикалары белән 50дән артык Түбән Кама һәм районыннан мәктәп директорлары һәм өстәмә белем бирү учреждениеләре җитәкчеләре танышты. Әлмәттә алар Альметрика интерактив танып белү үзәгендә һәм югары нефть мәктәбендә, шулай ук Тахиров исемендәге һәм инженерлык лицейында булдылар. Экскурсияләр ничек үтте һәм кунакларга барыннан да бигрәк нәрсә тәэсир калдырганы турында киләсе сюжетта сөйләрбез. Эта реакция называется электролизом. Распад воды под действием электрического тока на свои составляющие. Альметрика интерактив танып белү үзәгендә экскурсия вакытында педагоглар физика һәм химия дөньясына чумды. Алар кызыксынып экспериментларда катнашты. Тепловизор, он показывает вашу температуру. В данном случае светлые участки – это повышенная температура, темные участки – пониженной температуры.
Türkiye muzika құраллары күргәзмәсендә дөнья халыкларының музыка кораллары коллекциясын тәкъдим иттеләр. Экспозиция составында гомум төрки уен коралларының Россиядә иң зур системалаштырылган җыелмасы булуы белән уникаль. Кунаклар аларның кайберләренең тавышларын да ишеттеләр. Әлмәт дәүләт технология университетында педагогларны укыту эшләре буенча проректор Алексей Иванов каршы алды. Ул нефть югары мәктәбен булдыру тарихы, аның үсеш перспективалары, белем бирү программалары һәм белгечләр әзерләү системасы турында сөйләде. Фәнни укыту корпусында Түбән Кама кунаклары кафедраларның эшчәнлеге һәм төрле җиһазлар белән танышты. Кампус буйлап экскурсия вакытында алар студентлар өчен сыйфатлы белем алу, иҗади һәм спорт талантларын гамәлгә ашыру, шулай ук тулай торакта уңайлы яшәү өчен менә дигән шартлар тудырылуына инандылар. Минемчә, әлбәттә, очрашулар һәрвакыт кирәк. Ул безнең үзебезнең дә тәҗрибәләрне уртаклашу бер яктан. Икенче яктан, мин монда беренче тапкыр һәм барлык күргәзмәләргә, барлык балаларга да, монда эшләүчеләргә дә рәхмәтемне белдерәсем килә. Бик үзенчәлекле, барысы да уйланып эшләнгән. Шуңа күрә барыгызга да бик зур рәхмәт. Безгә Әлмәт якларына килү бик нык ошады, бик матур, бик современный, бик матур. Безнең республика бит инде ул нефть республикасы да булып тора, шуңа күрә яңа кадрлар әзерләргә бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Татнефть компаниясының мәгариф экосистемасы белән танышуны кунаклар Тахиров исемендәге беренче лицейда һәм инженерлык лицейында дәвам иттеләр. Визит ахырында Түбән Кама педагоглары яшь буынны укыту һәм тәрбияләүдә компанияның зур ролен билгеләп үтте. Югары нефть мәктәбендә 4-нче яшь галимнәр конгрессының финал көне узды. Исегезгә төшерәбез, спутник чара 9 октябрьдә старт алды, ә бүген аның соңгы көне үтте. Форум бөтен илдән 32дән артык фәнни мәгариф учреждениесе вәкилләрен җыйды. 2 көн дәвамында катнашучылар проектлар өстендә эшләп, бүген аларны тәкъдим итәргә вакыт җитте. Теманы Алсу Әхмәтҗанова дәвам итә. Технологический суверенитет топливно-энергетического комплекса России. Чараның яшь галимнәре төрле юнәлешләр буенча 20дән артык проект оештырып яклады. Кыска вакыт эчендә алар төркемнәргә бүленеп кейс әзерләде. Ә бүген аларны югары нефть мәктәбе сәхнәсеннән тәкъдим иттеләр. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк, актуаль мәсьәләләр буенча фикер алышу барышында катнашучылар чын җитештерү процессларын хәл итә. Геология һәм геологик разведка, биотехнология, нефть һәм газ чыгару, ESG кебек бизнес алып бару ысулы һәм башка юнәлешләрне үз эченә алган программа фән һәм технологиялар үсеше өчен көчле импульс тудыра. Гидродинамик модельләштерү факультеты студентлары Евгений Марушев һәм Данил Савельев командалары югары үзле нефть чыгару оптимальләштерү буенча чишелеш юлларын табу темасына проект якладылар. Наше решение состоит из двух частей. Первое – это оптимизация расстановки самих скважин. То есть мы делаем так, чтобы при меньших капитальных затратах, чтобы бурить меньше скважин, это позволяет создавать, оптимизировать действующую технологию. Безнең карар 2 өлештән тора. Беренчесе скважиналарның урнаштыруны оптимальләштерү, ягъни скважиналарны әзрәк бораулау һәм азрак капиталь чыгымнар булганда гамәлдәге технологияны оптимальләштергә мөмкинлек бирә. Барыннан да элек без экология турында уйладык. Өстәвенә безнең технология иң югары икътисади нәтиҗәгә ирешергә мөмкинлек бирә. Внутри и у нас, во-первых, нет потери энергии, и к тому же наша технология позволяет добиться наивысшего экономического эффекта. Хезмәттәшлек мөхитен булдыру, экспертларга ярдәм итү һәм реаль кейслар өстендә эшләү яшь галимнәргә тикшеренү генә түгел, үз тармакларындагы үзгәрешләр булдырырга да ярдәм итә. Это уникальная возможность выступить. Бу уникаль мөмкинлек, без бит бөтен ил алдында чыгыш ясыйбыз. Бу экспертлар, башка катнашучылар тәҗрибәсен үзләштерү мөмкинлеге. Үзебез өчен ниндидер яңа идеяләрне ассызыклау, яңа танышулар алу мөмкинлеге. Перенять опыт экспертов, перенять опыт других участников, подчеркнуть для себя какие-то новые идеи и, в принципе, приобрести новые знакомства. 4-нче конгресста катнашучы яшь галимнәрнең проектларын тәкъдим итүдә Россия Федерациясының фән һәм югары белем министры урынбасары Денис Секиринский да катнашты. Очрашу азагында ул һәр яңа идеяның урынлы булуын ассызыклап, катнашучыларга башкарган эшләре өчен рәхмәтен белдерде. Бүген 24 проектның 7се якланды. Алга таба яшь галимнәр конгрессының эксперт комиссиясе сайланган командалар арасыннан кайсы үз эшләрен Сириус федераль территориясендә яклаячак икәнен билгеләячәк. Алсу Әхмәтҗанова, Олег Павлов, Яңа Кар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
12 октябрда гадәттәгечә Россия Ішкі эшләр министрлыгы системасында кадрлар бүлекчәләре хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәме билгеләп үтелә. Дистә еллар дәвамында хезмәтнең исеме һәм аның оештыру төзелеше төрле үзгәрешләр кичерә. Әмма бурычлар үзгәрешсез кала. Ішкі эшләр органнарын тирән белемле һәм кирәкле психологик сыйфатларга ие югары профессиональ белгечләр белән тәэмин итү. Киләсе сюжетта һөнәри бәйрәмнәре алдыннан біз сезне Россия Ішкі эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең кадрлар бүлекчәсе хезмәткәрләренең берсе белән таныштырабыз. 2019 елда Елена Голышева үзенең хыялын тормышка ашырырга карар кыла һәм Ішкі эшләр министрлыгының шәхси состав белән эшләү бүлегенә урнаша. Бүген ул хезмәткәрләрне сайлап алу, әзерләү, шәхси составны тәрбияләү һәм һөнәри дәрәҗәсен күтәрү буенча күләмле һәм җаваплы эшне уңышлы башкара. Кадрларны исәпкә алу, исемнәр бирү, бүләкләү, югарырак вазифаларга чыгару, иминiyet түләүләрен, ял пособиеләрен рәсмиләштерү, пенсияләр билгеләү мәсьәләләре. Әле бу эш исемлеге белән генә аларның бүлекчәләре шикләнмый. Мы занимаемся приемом кандидатов на службу. Без хезмәткә кандидатларны кабул итү белән шөгыльләнәбез. Хезмәткәрләр белән ут, физик, хәрби хезмәт әзерлеге буенча дәресләр үткәрәбез. Кадрлар хезмәтен бөтен кешедә сизми, әмма минем карашка чынлыкта бу төп бүлек. Без һәркем белән эшлибез, аны тыңларга, ярдәм итәргә, ниндидер кадрлар мәсьәләләрен хәл итәргә тырышабыз. Какие-то кадровые вопросы решить. Елена Голышева билгеләп үткәнчә, беренче мәлдә эшләве авыр булса да, хезмәткәрләрнең ярдәме алга барырга этәрде. Коллектив дружный. Коллектив бик дус, вакытны бергә үткәрергә тырышабыз. Әмма эшнең күп булу аркасында һәр вакытта да алай килеп чыкмый. Ниндидер зур чараларга әлбәттә җыелабыз. Бер-беребезгә һәр вакыт ярдәм итәргә тырышабыз. Что-то помочь, стараемся друг другу помогать. Кадрлар эшенең әһәмиятен бәяләп бетергесез. Нәкъ менә профессиональ әзерлекле хезмәткәрләрнең Ішкі эшләр министрлыгы органнарында хезмәт итүенә төбәктә генә түгел, илдәге криминоген хәл бәйле. Ну, это ответственная работа, да. Бу җаваплы эш. Биредә эш графигын үти алачагын, шулай кешеләр белән эшли алачагын аңлаучылар эшли. Монда җаваплылык һәм әлбәттә сабырлык кирәк. Ну, нужна ответственность, конечно. Терпение. Хезмәткәрләрнең һөнәри сыйфатларына таләпләр зур булуга карамастан, өстенлекләр дә әз түгел. Өстәмә түләүләр, карьера үсеше, түләүсез дәвалану, салым ташламалары, шифаханәләргә юлламалар, бушлай транспортта йөрү, торак сатып алу өчен түләүләр һәм 20 ел хезмәт иткәннән соң пенсиягә чыгу мөмкинлеге. Һичшиксез, аларның хезмәте авыр, әмма әгәр сез бу юлны сайласагыз, Ішкі эшләр министрлыгының дус коллективы аны лаеклы үтәргә ярдәм итәчәк дип искәртә Елена Голышева. Педагогика хезмәте ветераны музейына Закир кызы Садриева үзенең 95 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Юбилярга Россия президенты Владимир Путинның котлау хатын, бүләкләр һәм чәчәк бәйләме тапшырырга ветераннар советы вәкилләре, хезмәттәшләре һәм укучылары җыелган. Аның гомер бәйрәмен безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Мы вами гордимся. Мы желаем вам здорового долголетия. Тыл һәм хезмәт ветераннарының ярты гасырга сузылган педагогик юлы үзе бер тарих. 42 ел стажы булган укытучы Музейна Садриевага 95 яшь тулды. Шул уңайдан бәйрәм көнне аның ие тулы халык, янында кызлары, якыннары, хезмәттәшләре, укучылары. Сүлей мәктәбендә үзенең мактаулы укытучылары белән тирә-якта дан тота. Шулар арасында иң хөрмәтлесе башлангыч сыйныфлар укытучысы Садриева Музейна Закир кызы. Музейна апа Әлмәт районы Габдрахман авылында туып, үсеп, гомере буе Сүлей урта мәктәбендә башлангыч класс укытучысы булып эшләгән. Беренче укытучы буларак Музейна апа аша авылның күпчелек балалары үткән. Ул аларга үз чиратында тәрбия, белем биргән хөрмәткә лаек шәхес. Һәрвакыт истә тоткан өчен, безне хәтерләп торган өчен бик зур рәхмәт әйтәбез, әймәни? Рәхмәтне әйтәбез, шатланып көтеп торабыз. Кайчан киләләр, бөтенесе белән сөйләшеп, бөтен хәлләрне сорашып, шулай аралашып яшибез, озак-озак тагын яшәргә язсын әле. Музейна Садриева башлангыч сыйныфлар укытучысы булып эшләгән. Үз миссиясен ул һәр баланың потенциалын һәм талантын ачуда күргән. Аның фикеренчә, укытучының таланты ул фәнне камил белү генә түгел, ә балаларда укуга кызыксыну уяту. Ачык йөзле, мөлаем, гадел укытучы, акыллы киңәшләр бирүче остаз. Шулай дип сөйлиләр Музейна апа турында аның укучылары. Чыннан да менә Музейна апа безнең беренче укытучыбыз ул. Мин аны иң беренче шундый тыныч, сабыр, халыклы укытучы буларак исемдә калды. Аның бер вакытта да тавыш күтәргәне булмады.
ул безне күзе белән тәрбиялидер. Кадерле укытучыбыз Мөзәйен апаны шушы олы юбилей белән чын күңелдән барлык авылдашлар, классташлар исеменнән, барлык укучылары исеменнән тәбриклим. Аңа сәламәтлек телим. Һәм менә бүгенге көндә кебек балаларының кадер-хөрмәтендә Аллаһ Тәгалә биргән гомерен рәхәт итеп яшәсен иде. Мөзәйен апаның 3 кызы да янында. Бүген ул Галия исемле уртанчы кызы белән кадер-хөрмәттә яши. Улы һәм кече кызлары белән дә бер шәһәрдә тора. Мөзәйен апа 5 оныгының, 7 оныкчыгының яраткан әбисе. Әле оныкчыгының да бер баласы бар. Аның өчен ул дәү әби. Әни турында әйтәсе килгән сүзем шул. Әни безнең бик тырыш кеше. Бик тырыш, тыныч холыклы. Бүгенге көн безнең өчен зур бәйрәм. Әнинең 95 яшьлек юбилейында шушындай аның янында хезмәттәшләре килү, администрация килү, укыткан укучылары килү. Әнине барысының да зур итеп зурлаулары, хөрмәт итүләре турында сөйли инде ул. Алса Ахмаджанова, Олег Павлов, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Сетинская сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.